Татарстан Республикасы халқына тоғырықлы қызмет етірге, гражданларын құқыларын һәм иреклерін, Татарстан Республикасының дәулет суверенитетін тәмин етірге, Россия Федерациясы Конституциясын, Татарстан Республикасы Конституциясын һәм закондарын үтәргә, Татарстан Республикасы Президентінің үземә йөкләнгән югары вазифаларын намус белән үтәргә тантаналы төстә ант итәм. Торжественно клянусь верно служить народу Республики Татарстан, обеспечивать права и свободы граждан, государственный суверенитет Республики Татарстан, соблюдать Конституцию Российской Федерации, Конституцию Республики Татарстан и законы Республики Татарстан,